1 fevralda Energetik Medeniyet Sarayında Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi deputati Oleg Morozov, Respublika Premyer-ministri Aleksey Pisoshin, Tatariston Respublikasi Munisipal Birimliklar Soveti Assotsiatsiyasi raisi A'zam Gubaydulin, Tatariston Respublikasi Prezidenti ham Ministrlar Kabineti apparati javobli xizmatkorlari, rayon soveti deputatlari jamoatchilik qatnashida rayon soveti o'tirishi o'zdi. Аңа qadar qo'noqlar Zeynning 70 yillik o'ng'ayindan tarixiy ko'rgazma qaradi. Новая эпоха развития Заинска началась со строительства ГРЭС, который дал новый импульс развитию нашего города. Утырыш яңа форматта узды. Быел республикада цифрлаштыру елы, Зей республикада беренчеләрдән булып цифрлы технология кулланып күргәзмә оештырды. Данис робот телгә килеп, Зейләрнең агымдагы елда башкарган эшләрен мактады. Приглашаем вас ознакомиться с макетом будущей парогазовой установки. Бирдә видеосюжет, предприятие эшчәнлеге видеозмаларын карарга мөмкин булды. Заинск – небольшой уютный город. В 2022 году ему исполняется 370 лет. 2021 елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм 2022 елга планнар турында төп доклад белән район башлыгы Разиф Кәримов чыгыш ясады. 2021 ел барыбыз өчен дә җитди сынау булды. Көндәлек тормышка кайтуга зур адым ясалды дип саныйм. Без барлык тормыш тармагында тотрыклы яхшы запаска иябез. Бу безгә ышанычлы адымнар ди Разиф Кәримов. Разиф Кәримов чыгышында район икътисадының пандемиягә кадәр булган чор үсешен алуын ассызыклады. Несмотря на пандемию, Пандемиягә каршы федераль һәм республика дәрәҗәсендә кабул ителгән чаралар, шулай ук сез зәйләрнең актив булуы 2021 елда социаль-икътисади тармак үсешенә һәм иҗтимагый-сәяси характердагы масштаблы бурычларны уңышлы тормышка ашырырга мөмкинлек бирде. Алексей Писошин районда авыл хуҗалыгы өлкәсендә үсемлекчелекнең алдынгы булуын ассызыклады. Ире сәнәгатьләр эшчәнлегенә уңаеп бәя бирде, зәйләргә нәтиҗәле эшләр өчен рәхмәт белдерде һәм район шәһәр халкының тормыш көнкүрешен яхшырту өчен башкарылачак барлык мәсьәләләрнең уңышлы хәл ителәчәгенә ышаныч белдерде. Утырыш зәйләргә тасыр төзелүгә 100 ел, фидакар хезмәт, Татарстан Республикасында җирле үзидарәне үстерүдәге казанышлар өчен медальләре, Татарстан Республикасының атказанган укытучысы исеме, Татарстан Республикасы Президенты рәхмәте, Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәт хатын тапшыру белән тәмамланды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.